Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта 2018 елгы язгы кыр эшләре дәвам итә. Эшнең 65% башкарылган. Районыбыз киләчәге булган сәләтле, белемле укучылар бүләкләнде. Байлар Сабасының Тимирхан хоккей командасы чемпион. Районыбызда чәчү эшләре тулы көчкә бара. Игенчеләргә көннең һәр сәгате кадерле. Җаваплыгы шикләнгән Урта Саба, Симет, Сатыш җәмгыятьләре сабан культуралары чәчүне тамамлады. Бүгенге көндә алар кукуруз чәчүгә кереште. Безнең алдагы сюжет чәчүлек мәйданнарыннан әзерләнде. Басу кырда техника гөрелтесе, игенче механизаторларыбыз көнне төнгә ялгап тиртүгә. Район буенча 19 000 гектар майданда эш башкарылган. Бу 65% дигән сүз. Аерым алганда 8 000 гектар арпа, 3 000 гектар будай, 2800 гектар катнашасак, 1400 гектар сылы, 2000 гектар бурчак чәчелгән. Хәзер тишелеп чыккан чытырмалау, тукландыру эшләре башланды дип ассызыклап үтте районның баш агрономы Ринат Нигъмәтҗанов. Тишелеп чыккан чытырмалау хуҗалыкларда башланып килә. Һәм инде тамырдан тукландыру, яңадан шул язгы культураларны тамырдан тукландыру башланып килә инде. Шулай ук культураларны агу белән эшкәртүгә кирип киттеләр. Бүгенге көндә хәзерге вакытта инде шушы сатыш хуҗалыгы, тимершык һәм мишән хуҗалыклары инде бу эшне тамамлады. Район буенча инде 2000 гектар җир эшкәртелде инде гербицидлар белән. Безнең инде общий майданның 8500 гектар инде эшлисе җирләр бар әле яңадан. Ягулык бөтен хуҗалыкта диярлек җитәрлек, кайтарылып торыла вакытында, техникалар ватылганнарын вакытында төзәтеп баралар инде. Эшләгәннәре бөтенесе 100% район буенча техникалар чыгып бетте, эшлиләр. Бу атна инде безнең комиссия чыкты, анда инде ветераннар составында һәм профсоюз җитәкчелегенә чыктылар. Алар инде безнең Килдебәк хуҗалыгы, Мөхәммәтшин һәм Нырты хуҗалыкларында, Шытсу хуҗалыкларында алып кайттылар инде. Алар анда бөтен җитешсезләр карап инде, җирдә яткан симәләрне бөтенесен барлап, контрольгә алып, чыккан симәләрне өсләренә япмау күзәтелде анда. Шуларны өсләренә кире яптырдылар инде. Барбырда күпмедер алар биологик препаратны эшкәрттеләр һәм өстенә япмасаң инде кояш нурларында юкка чыга диярләр инде. Шулар күзәтелде һәм тирәнлек буенча инде вопрослар булды. Без барган Сатыш җәмгыятендә сабан культураларын чәчү төгәлләнде. Игенчеләр белән бергә хуҗалык агрономы Рамил Шаймарданов та хезмәттә. Барлыгы 4050 гектарда сөрүлек җирләре бар. Шуның 710 гектары көзгә, 1830 гектары язгы культуралар. 680 гектар арпа, 350 гектар будай, 200 гектар бурчак, 100 гектар сылы, һәм 110 гектар кукуруз на зерно чәчәбез инде. Шулай ук 900 гектарда уйлык үләннәр бар иде, 200 гектарда кармасмис, 350 гектарда кукуруз, насилус чәчәргә планлаштырабыз. Бүгенге килгәндә безнең чәчүләрне бетте бетергә була инде, 50 гектар будай чәчү бар дагын, һәм шушы бурчак басу соңгы гектарлары бар инде. Бүген төнгә битереп торабыз. Бу басуда сорт бурчак игелә, таң, батан һәм варис дигән. Бездә менә бунсы Сабаның техниклары инде. Ансы алары иксмелар эшлиләр, үзебезнең егетләр иртәнге 4-тә 5-тә чыгып, кичкә 8-дә хәтле эшләделәр инде. Вакытында ушуларны тукландырып тормалап, уйлыкларны тукландырып тормалап, эшләр оештырылды. Рахмат егетләргә, тырыштылар, вакытында чыгып, бүтән көчләрен биреп эшләделәр. Механизатор Марат Сәләхов әлеге җәмгыятьтә 2нче елын эшләй. Һәр көн сменасы башланганчы бер кат техниканың төзеклеген тикшереп чыга. Чәчү вакытында техника сынатмыйча, вакытында ягулык белән тәэмин ителеп торса гына, эшне уңышлы тамамлап була. Игенчеләребезнең эш күләмен басу майданнары белән исәпләргә мөмкин. Шундый техникасында эшлим менә, җир кәттәбезне чәчү алдыннан. Бу 6-дан 6-га хәтле инде 12 сәгать. Көндәген шулай иртәгә чыгабыз, кичкә хәтле, анда төнге смена бар инде. Кичкә 6-дан иртәнге 6-га хәтле. Нинди проблемалар бар? Ягулык белән вакытында тәэмин итәләрме? Вакытында. Бу яктан әйбәт, ашау да вакытында килә. Бу яктан барса да әйбәт. Хезмәт хакларын вакытында алып барасызмы? Вакытында алып барабыз аларында. Авыл хуҗалыгында эшнең очы-кырые күренмәй, берсе икенчесенә ялганып тора. Бу көннәрдә төп максат һава торышы тутырыклы булганда чәчү эшен тамамлау. Апрель азагында яуган җылы яңгырлар игеннәр мул булуга юрала. Юраган юш килеп, ындыр табаклары уңыштан тулып торыр дип ышанабыз.
Төрле фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучылар районыбыз горурлыгы ел сайын аларны тәбрикләү тантанасы зурлап үткәрелә һәм Саба дулкыннары телевидениесе аша туры эфирда күрсәтелә. Агымдагы уку елында Бөтен Россия фән олимпиадаларының республика этабында 26 укучы призер, 1 укучы җиңүче, региональ этапта 13 призер, 1 җиңүче, Бөтен Россия этабының йомгаклавында 1 призер, 1 җиңүче булуга ирештеләр. Җиңүчеләрне, аларның укытучыларын һәм әти-әниләрен Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов тәбрикләде. Фән олимпиадаларында иң күп җиңү яулаган мәктәпләр ачыкланды. Булар Арташ, Килдебәк, Олы Кибәче һәм Сәләтле балалар мәктәп-интернаты. Яз фасылы дәвамында безнең якларда күркәм йола булган чисталык өмәләре гөрли. Табигать матур яшеллеккә күмелгән көннәрдә чүп-чардан, пычрактан, искедән арынасы килә. Узган елларда да районыбызның хезмәт коллективлары бердәм өмәгә чыкты. Сабинка елгасы яр буенда өмә гөрлей. Чисталык яратучыларның кулында көрәк, тырма, чиләк, гомумән кирәкле эш коралларының барысы да бар. Районыбызның социаль яклау идарәсе, Балкыш халыкка социаль хезмәт күрсәтү, эш һәм мәшгульлек үзәге, Саба агроколлективы, ветераннар советы һәм башка хезмәт ияләре барысы да тирә-юньне матурлау белән мәшгуль. Берәүләр чүп җыя, тырмалый, икенчеләр агач утырта, су сибә. Районның финанс-бюджет палатасы, Татарстан Республикасы Казначылык департаменты коллективы Артыш, Миләш, Шия агачлары утырттылар. Урам чишмәсе, халык телендә ул шулай дип йөртелә. Әлеге территорияне Бәләкәч балалар бакчасы коллективы тәртипкә китерде. Бу әле безнең объективка эләккән берничә коллективның башкарган хезмәте, өмәләр күп җирдә үтте. Бу атна башында Байлар Сабасының 3 зиратында чистарту, тырмалау, кырган агач ботакларын җыеп чыгу эше оештырылган иде. Әлеге чарада да сабалылар теләп катнашты. Районыбызның торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре исә һәр көн матурлык сагында, урамнарны яшелләндерә, тәртиптә тота. Халык онытмасын иде. Чисталык җыештырган җирдә түгел, чүпләмәгән урында гына була. Өмәдә менә шулай актив катнашучыларның хезмәтен хөрмәт итик. Ямлы җәйләргә чисталык белән атлыйк. Сабанты спорт мәдәни күңеләүче комплексында район хакимияте Саба мөхтәсибәте белән берлектә мөселман гаиләләре өчен спорт һәм аралашу бәйрәме үткәрде. Әлеге чара 15 май халыкара гаилә көне уңаеннан уздырылды. Сабанты спорт комплексында үткәрелгән бәйрәмгә һәр авыл җирлегеннән күркәм мөселман гаиләләре чакырылган иде. Шәмәдән авылыннан килгән Лилия һәм Али Филипповлар гаиләсендә 5 бала үсеп килә. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем алган әниләре Лилия һәм әтиләре Али алар өчен бар яктан да үрнәк булып торалар. Әлхәмдүлилләh. Олысына 14 яшь малайга. Бик теләп намазларын укыйлар, әлхәмдүлилләh, шөкер. Хәзер инде эшесе укый. 14 яшь, 12 яшь, 9 яшь. 7 яшьлеге укырган теләсә укый, укырга теләмәсә юк. Әле теге аны берничектәгән үзебез нитмибез инде, теге этәрмибез. Ул теләк буенча килергә тиеш бит инде намазга дагы. 7 яшьтән бит инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 7 яшьтән намазга өйрәтегез дигән, 10 яшьтән намазга бассыннар дигән. Шуңа әле обязательно булмагач аның өчен ул шулай укый безнең белән теләге булганда. Әлхәмдүлилләh, уразаларын дагы тоталар, бу елны да ниятләп торалар инде, иртәгә иншалла уразага керәбез дип. Әле үзләре белән укыган малайларның кызларын дагы әзрәк өндиләр, аларда берничә көн тотып карыйбыз дип әйттеләр. Диделәр инде, менә иншалла теге елларны әле теге тулысынча бер ай тотмаганнар. Ярты айдан күбрәк тоттылар инде, берничә көннәр барбер кала иде. Бу елны инде теге бөтенләй ай буе тотабыз дип иншалла ниятләп торалар үзләре дә. Районыбызда күркәм мөселман гаиләләре шактый. Алар ислам дине кануннары буенча яшиләр, бер-берсе белән аралашып, ярдәмләшеп торалар. Рамазан ае вакытында исә игелек эшләү, башкаларны сөендерүдән күңел сөенеше алалар. Гомумән бөтен кеше дә гөнаһлы гамәлләрдән тыелырга тиеш. Рамазан аенда ул аеруча кешенең күңелләрен эшкәрә торган, мәрхәмәтлелек арта торган ай дип әйтер идем. Якын тирәдәге мохтаҗларның хәлен белү, туганнарның хәлен белү ул һәрбер мөселманның бурычы. Һәрбер мөселманны берләштерә торган ай дип әйтер идем. Безнең узган елларны да, менә бу елда шулай булыр дип өметләнәм. Мәчетләрдә көн сайын ифтар ашлары үткәреләчәк, Алла берсә. Монда һәр кеше үзенең өлешен кертергә
ниятли инде күпмедер булса бөтен кеше ураза тота алмый. Шулай бит. Авыру кешеләр дә бар. Алар инде үзләренең бурычын инде, мәсәлән, садака биреп, мусульманнарны инде ураза тотучыларны авыз ачтыралар мәчетләрдә. Ул быел да шулай булачак, әлбәттә. Форсаттан файдаланып, мин барлык мусульманнарны изге Рамазан ае белән тәбриклисем килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын һәм барыбызга да Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешергә язсын. Бәйрәмнең ачылыш тантанасында Саба районы башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Кәримов, Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, Саба районының имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов катнаштылар. Халыкара гаилә көне һәм Рамазан ае башлану белән тәбрикләделәр. Билгеле, борчыган мәсьәләләр дә бар үзе, ләкин үзәктә һәр вакытта да гаилә кыйммәтләре булырга тиеш. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, монда без күршеләр булгач сөенеп киләбез инде. Айнур хәзрәт бик зур матур башлангычлары бар аның. Менә мөселман Сабан туенда сабалар башлап җибәрде, шул үрнәккә ярдәк инде без. Әле менә бүгенге гаилә бәйрәме дигәне бигрәк тә күңелгә хуш килеп тора, чөнки менә бүген гаилә безнең иң аксый торган өлешебез инде. Кайсы яктан гына карасан да, бүген әйтәләр җитештерүчәнлек кими, тегесе кими, мәсә кими дип. Бүген бит безнең менә гаилә дигән әйбер аксый гаиләләр таркала, балалар әз, демография начар, менә гаилә кыйммәтләрен беренче урынга чыгарырга менә бу чара ярдәм итсә иде инде. Менә никахта без һәр вакыт тәнәкәһү тәвәләдү тәкәсәрү фә инни ибаһи бикум al-имам йаумул кыямah, никахларыгыз күбәйегез, кыямәт көнне өммәтемнең күплеге белән горурланырмын дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән бит инде. Аның сөннәте булып тора. Бүген балап кайтырга мөслимәләребез дә бик ашыгып тормый. Саба халкын, бөтен мөселманнарны şu izgi Ramazan ayı bilen tebrik итәм. Allah Teala'nın rahmet ayı kildi. Biz indi 19 saat, 20 saatken Allah Teala'nın rahmetinde bulabız. Bunda indi açtırıp, sudan tıyılıp kına tügül, tillerimizni de yaramağan sözlerden tıyıp, izgi ameller kılıp, şu şaylarımızı Allah rıza bularlar diye bitkerge nasip kılsaydı. Indi roza tutan kişiler tecrübe kılganı vardır. Büyük köp tilekler Ramazan ayında kabul bula. Her Müslümanların da күңелендә йөри торган шундый матур теләкләре бардыр, яшәргә килгән хыяллары бардыр. Шушы айларыбыз, шушы матур хыялларыбызның тормышка ашып, илебезнең дә алга китүенә, шушы күп байлалы мөселман гаиләләренең артуына да Алла Тәгалә насип кылса иде. Аннары мәйданда өлкәннәр һәм балалар өчен уеннар башланып китте. Кечкенәләр күз бәйләп уенчык кистеләр, иратлар бәби торды, хатын-кызлар уен эрләде. Башка төрле бәйгеләр дә күп иде. Бәйрәм шәй табыны янында үзара аралашу белән тәмамланды һәм үзара мөнәсәбәтләрне тагын да ныгытты. Хәрбиләрчә яшәү рәвеше һәм көн дәвамында тактик әзерләнүләр Саба районы мәктәпләренең 10-нчы сыйныфында укучы егетләр, аграр көллият студентлары һәм кадетлар бу көннәрдә армия кануннары буенча яши. 3 көнгә сузылучы мондый хәрби кыр җыеннары ел сайын үткәрелә. Алдагы сюжет шул хакта. Арташ авылы янындагы аланда үтүче хәрби кыр җыеннарының ачылышында район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров, хәрби комиссар Фәни Закиров хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан ветераннар һәм башка рәсми затлар иде. Быел җыенга 126 егет килгән. Алар табигать шартларында яшәү күнекмәләрен үзләштереп, тактик әзерлекне камилләштерәчәкләр. Армия сафларында нинди тәртип белән яшәсәләр, монда да шуңа охшаш таләпләр куелган ди хәрби комиссар Фәни Закиров. Хәрби егетләрбез, шунда баш егетләрбез, алдагы тормышта үзенең армия сафларында хезмәт итеп, шанып калабыз инде. Беренче отправка безнең менә Алла белсә инде 18 май көнне беренче отправка планлаштыра. Барлыгы безнең Саба районыннан быел 34 егетебезне армия сафларында табышанып торабыз. Алла белсә. Аграр көллият студентлары әлеге җыенга ныклы әзерлек белән иртәнге якта ук юлга чыгып, район үзәгеннән җәяү килгәннәр. Армия тормышы миңа бик кызыклы ди Кукмара районының Шишмәбаш авылы егете Илмир Бикмөхәмәтов. Шул иртәнге белән инде Сабадан үзеннән үк йөгереп килдек. 18 километр. Һәм дә бүген безнең шул ашышка килдек. Миңа армия турында, армияда формалар эше, иртә белән чабу, йөгерү, занятиялар эше, шулай ук атлаулар, строевые.
Биредә әтиәниләр дә юк. Һәр мәсьәләне үзеңә хәл итәсе. Ә бүген егетләр башкалабыз Казан шәһәренең танк училищесына автоматтан атып карарга бардылар. Җитәкчебез Илнур Зуфарич белән килдек. Ел буе әзерләндек. 11 классты бетергәч тәгән армиягә барырга дигән теләкләрем бар. Гомумән армия турында менә ниләр беләсең? Солдат нинди булырга тиеш? Солдат курыкмаска, боевой булырга тиеш. Бер кашанда куркып калмаска, үзебез өчен торырга һәм кушкан эшләрне эшләргә дип уйлыйм. Хәрби кыр җыеннары иртәгә 19 май көнне тамамланачак. Егетләр ирешкән уңышлары өчен бүләкләр һәм грамотага ия булачак. Әлеге укучылар турында ил тынычлыгын курыкмыйча, алар кулына тапшырырга мөмкин дияргә була. Атна информацион программасы дәвам итә. Спорт өлкәсендә булган яңалыклар безнең алдагы материалларда урын алачак. Районыбызның Тимирхан хоккей командасы чемпион. Бу атнаның иң сөенечле яңалыгы. Хоккейчыларыбыз төнге хоккей лигасының финал уенында Архангельның Ледокол командасына каршы уйнап, 5-1 исәбе белән җиңү яулады. Кичә аларны Казан аэропортында район җитәкчеләре, спорт сөючеләр, җанатарлар, дуслары, туганнары каршы алды. Чемпионнарыбызның кәйфе яхшы, алар алга табада зур җиңүләр яуларга омтылып яши. Чын күңелдән котлыйбыз. Узган шимбәдә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 73 еллыгына багышланган велоузышлар оештырылды. Быел әлеге спорт төрен үз итүчеләр Байлар сабасының Сабантуй мәдәни спорт күңел ачу комплексына җыелган иде. Тантаналы ачылышта район башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Каримов, районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов һәм башка җаваплы кешеләр, спортчылар катнашты. Велосипед ярышына без бик уңайлы урын таптык. Техникада безгә беркем дә комаша аламый. Балаларны аерым кругтан уздырдык. Үзебез зурлар 10 километрга ярыштык. Ярышларыбыз бик уңышлы узып бара. Бик шартлар бик уңайлы, кояшлы шундый матур көн. Һәрберегезгә дә саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Теркәлү аша үткән барлыгы 80-гә якын кеше старт алып, 5-нче, 8-нче, 9-нчы, 11-нче сыйныфта укучы егетләр һәм кызлар, 18-дән 29 яшькә кадәр булган ир-атлар, 18-дән 30 яшькә кадәр булган хатын-кызлар, 30-39 яшьлек ир-атлар, 31-44 яшьлек хатын-кызлар, 40-тан 49 яшькә кадәрле ир-атлар, 45-54 яшьтәге хатын-кызлар, 50-59 һәм 60 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар узышты. Иң өлкән спортчы Әмин Миннагулов иде. Үз яшендә җиңү яулаган барлык спортчыларга акчалата бүләк һәм грамоталар тапшырылды. Халыкара гаилә көне уңайыннан Шәмәрдәннең яшьлек, яшьләр һәм спорт үзәге минем гаилә исеме астында күңелле спорт ярышлары уздырды. Бу бәйгедә катнашу өчен чакыру кәгазе районның һәр авыл җирлегенә җибәрелгән иде. Барлыгы 12 гаилә килгән. Бәйге башланыр алдыннан аларны Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев сәламләп уңышлар теләде. Уеннар ир һәм кыз балалар тәрбияләп үстерүче гаиләләр арасында үтте. Алар дартс, парлы өстәл теннисы уенында көч сынашты. Ачык һавада эстафета йөгерү ярышлары үтте. Нәтиҗәләргә килгәндә кыз балалар үстерүче гаиләләр арасында 1нче урында Шытсудан Гомәровлар, 2нче урында Измәдән Нигъмәтҗановлар, 3нче урынга Шыңардан Мөбәрәковлар гаиләсе лаек булды. Ир бала үстерүче гаиләләр арасында 1нче урынны Явлаштаудан Галимҗановлар яулады, 2нче урында Собадан Нуруллиннар, Кибәчедән Хабибуллиннар 3нче урында. Шулай ук иң креатив гаилә номинациясе буенча фотоконкурс оештырылган иде. Анда иң яхшы гаилә дип Шәмәрдәннән Галимуллиннар танылды. Җиңүчеләргә акчалата бүләк, грамоталар тапшырылды. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак.